الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуху. Сезнең барыгызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булып торса иде. Һәр барчаларыбызга да дәресебезне дәвам итәбез. Үзегезгә барыгызга да таныш җәмәгать кайгылардан һәм борчулардан аралану сәбәпләрен өйрәндек бу көннәрдә. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр насыйп итсә иде. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер догасында, дога кылган вакытында Аллаһ Тәгаләдән сораган: Аллаһумма инни әгъузу бика мин гыйлмин ла янфа. Эй Раббым, мин синең үзеңә сыенам, ягъни үзеңнән ярдәм сорыйм, ягъни үзеңнең яныңа качам файдасыз гыйлемнән. Файдасыз гыйлем. Гыйлем файдалы булырга тиешле. Кайчан ул файдалы була? Әгәр җәмәгать бер доганы өйрәндек икән, бер укыдың да бетте, әллә кая ул югалды, оныттың, алай булырга тиешле түгел. Ул җәмәгать безнең көндәлек тормышыбызда кабатланып, дәвам итеп барырга тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә каршысында иң сөекле гамәл нинди гамәл? Иң сөекле гамәл нинди гамәл дигәч, аз гына булса да дәвам итеп тора торганы ди. Дәвам итеп тора торганы. Ягъни тамчы тамып торса, күл җыелган сыман безнең кылган гамәлләребез һәрвакытта дәвам итеп торырга тиешле. Бер тапкыр укыдың да бетте. Рамазан аенда Коръән укыдың да тагын оныттың. Рамазан аенда ураза тоттың да тагын уразаны оныттың. Алай булырга тиешле түгел. Безнең җәмәгать, әйткәнемчә, темабыз дәвам итә. Ул кайгылардан һәм борчулардан котылу юллары. Беребез дә кайгырырга һәм борчылып яшәүләрен теләми, ләкин ул безнең күңелләребезгә керә. Әйткәнебезчә, ул Аллаһ Тәгалә җибәргән ул гаскәр, күзгә күренми торган гаскәр. Шуңа күрә ул гаскәрне киредән Аллаһ Тәгалә киредән чакырсын өчен, ягъни үзенә алсын өчен, урысча әйткәндә, отзывать итсен өчен, Аллаһ Тәгаләнең үзенә мөрәҗәгать итәбез. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Әйтә, бүгенге хәдис, җәмәгать, имам Әхмәд китерә бу хәдисне Габдулла ибн Мәсгудтән. Габдулла ибн Мәсгуд пәйгамбәребезнең бик хөрмәтле сәхабәсе. Габдулла ибн Мәсгуд турында әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, аның ике аягы ди, ягъни аның аягы бик ябык кеше була инде, нәзек кенә аягы. Бер вакытны агач башына менгәч, Сәхабәләр аның аякларының, шәлтерләренең нәзеклегеннән көләләр дә. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, аның ике аягы Ухуд тавыннан да авыррак, ди. Мәдинәдә Ухуд тавы бар, ягъни хаҗга барган кешеләр аны беләләр. Шушы Ухуд тавыннан да авыррак, ди. Ягъни ислам дине өчен бик зур көч куйган кеше булганга күрә. Габдулла ибн Мәсгуд китерә шушы хәдисне. Аллаһ илчесе әйтте, ди, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Җәмәгать, бу хәдискә бик нык игътибар итәргә кирәк. Чөнки алдан әйтеп куям, әгәр дә ди бер кеше шушы доганы ишетсә, ул аны ди өйрәнергә тиеш ди. Хаккун аля кулли муслим ән ятааллямәһу. Сәхабәләр сораганнар, бу доганы нишлик, өйрәникме дип сорагач, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әйе, өйрәнегез. Нинди генә мөселман, әгәр нинди генә мөселман аны ишетмәсен, аны өйрәнергә тиеш ди. Җәмәгать озын димәгез. Ул озын түгел. Озын түгел. Безгә ул безгә кирәк икән, без әллә нинди озын юлларны да үтәбез, әллә нинди зур шушындый авырлыкларны да кичәбез, бөтен хәтта акчаларыбызны да биреп бетерәбез, бурычларга да алабыз, җәмәгать. Монда беркем дә акча сорамый. Дога кылыр өчен акча сорамый. Аллаһ Тәгалә безгә үзе юл күрсәтә. Үзенең пәйгамбәре саллаллаһу алейһи вә сәлләм аркылы. Карагыз, бу хәдиснең баштан эчтәл. Бу хәдисне әйткән вакытта пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм? Ма асаба ахадан кат һаммун ва ла хазан. Әгәр дә ди, бер кешегә ди, бер кешегә кайгы булсын ди, кайгы, ягъни ул Үткән эш өчен кайгыру. Кайгы килсә, яки бер кеше борчылса, ди, күңеленә керә дә, ул кеше борчылып яши, тынгы бирми аңарга. Шушы тынгысызлыктан, шушы эч пошулардан котылыр өчен, ди, әгәр дә шушы кеше, ди, шушы кайгыларга ирешкәч, кайгысыннан котылыр өчен, борчуларыннан котылыр өчен, ди, Әгәр дә, ди, шушы доганы кылса, ди, хәзер без ал, без ул доганы үтәрбез, иншалла. Аллаһ Тәгалә ул кешенең, игътибар итегез, җәмәгать, ул кешенең кайгысын шатлыкка алмаштырыр, ди. Кайгысын шатлыкка алмаштырыр. Моны сез язып та бара аласыз. Әзерләп куегыз, җәмәгать, кәгазьләрегезне, каләмнәрегезне. Язып барырга кирәк. Язырга һәм өйрәнергә. Җәмәгать, шайтанны куыгыз. Ә шайтан әле ул бу ураза аенда ул бәйләнгән. Шайтан котырта дип әйтергә дә ярамый, әлбәттә. Көчле шайтаннар бәйләнгән, Аллаһ Тәгалә аларны безгә комачауламасыннар өчен бәйләп куя. Килеп шайтаннар зәгыйфьләре булса да котыртмасыннар, өйрәнә алмыйсың, авыр бу дип. Ягъни бу безнең өчен кирәк, җәмәгать. Карагыз, кайгысын Аллаһ Тәгалә алмаштырыр ди шатлыкка ди. Шатлыкка алмаштырыр ди. Һәм ди Аның, ди, борчулары урынына, борчул, борчулары, күңелләренең борчуларын алып, ди, аның урынына нәрсәне бирер, ди? Мәкәнә хузнихи фарахан, мәк, ә инде аның, ди, кайгы, кайгылары урынына шатлыкны бирер, ди. Аның, ди, борчуларын, ди, алыр, ди, булмаган шикелле. Әзһәбә, әзһәбәллаһу һәммәһу. Аның борчуларын алыр, ә кайгыларын, кайгысын алмаштырыр шатлык белән. Ягъни кайгы, нәрсәгә дә булса кайгырган була, аның өчен кайгырмый башлый һәм аны шатлык белән алмаштыра. Бу җәмәгать миңа да кирәк, сезгә дә кирәк, бөтен кешегә кирәк. Шулай түгелме, җәмәгать? Шулай. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә юл күрсәтә шушы кайгылардан һәм борчулардан котылу юлларын. Әгәр дә берәр кешегә кайгы килсә яки борчу керсә ди күңеленә ди. Әгәр дә ул кеше әйтсә, Җәмәгать, мин инде әкренрәк әйтергә тырышам. Һәм аннары соң инде моны әйләндереп тә карый аласыз, җәмәгать. Аллаһумма инни абдук ва ибну абдик ва ибну аматик насияти биядик насияти بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو غلمته أحدا من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك Ән тәҗгаләл Куръәнә рабиа кальби вә нура садри вә җәләә хузни вә зәһәбә һәмми. Хәзер инде мин укыган вакытта сез инде кулларыгыз белән башыгызны да тоткансыздыр, о, бигрәк озакка да китте, озак та инде дип. Җәмәгать, карагыз, мин сезгә нәрсә дип әйтәм. Бу хәдиснең башта мәгънәсен әйткенчегә хәтле. Мин аның хәзер мәгънәсен дә әйтермен, иншалла, әкрен генә дә әйтеп торырмын яңадан. Ләкин, җәмәгать, бу хәдис 1400 ел элек пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән чыккан. Аны сәхабәләр буыннан буынга тапшырганнар. Безнең каршыбызда әзер хәдис тора, әзер. Әзер хәдис тора. Җәмәгать, шунда әйтәсем килә, без бик нык ялкау кешеләр бүгенгесе көндә. Бик нык ялкау. Без хәтта шушы экраннар, шушы телефоннарыбыз каршына утырып та, өйдән, хәтта өйдән дә чыгарга кирәкми бит инде, әйме? Өйдән дә чыгарга кирәкми. Сезгә хәдис өйрәтәләр, әйме? Хәдис өйрәтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең буыннан буынга 1400 ел элек әйтелгән хәдисе безнең каршыбызда. Ләкин без эштән чыккан ялкаулар булганга күрә, хәтта үзебезгә кирәкле булган хәдисне дә өйрәнергә теләмибез. Ул безгә җәмәгать китереп биргәннәр. Менә мин сезгә бер сүз уңаеннан бер кыйсса сөйләмәкче булам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең бер сәхабәсе була, Җабир ибн Абдулла дигән. Җабир ибн Абдулла радияллаһу анһума. Шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вафат булганнан соң, Җабир Мәдинәдә яшәгән вакытта, Мәдинә шәһәрендә яшәгән вакытында ул ишетә, Шамда бер кеше бар, ягъни шулай ук сәхабә, пәйгамбәребезне күргән кеше, пәйгамбәребезнең бер хәдисен белә дигән хәбәр ишетә. Җабир шушы хәбәрне ишеткәннән соң, сатып ала бер дия, Дөя сатып ала һәм китә Шамга. Ул Шам, җәмәгать, бүгенгесе көндә Сирия яклары. Сирия бүген тыныч урыннар түгел инде. Җәмәгать, сәхабәләр таралганнар, бөтен илләргә таралган булалар. Динне таратыр өчен, динне дингә өндәр өчен. Җабир дөясенә атланып бер хәдисне тыңнар өчен, Җәмәгать, бер хәдисне тыңнар өчен, өйрәнер өчен бер хәдис, берәү бер ай бара, җәмәгать. Диягә атланып бер ай бара. Бу җәмәгать поездга утырып юлга чыкмыйбыз, поездга утырып та чыкмас идек. Иманыбыз шундый зәгыйфь. Ялкаулар без. Өебездән чыгып дәрес алырга да иренәбез, хәтта әле өйдә утырып та, җәмәгать. Бер ай бара, шушы хәдисне барып тыңлый. Ул бүгенге хәдис турында түгел, бүтән хәдис бу, кыямәт көне турында хәдис була ул. Ул сәхабә аны каршы ала, ул аны чыгып кочаклый, ерак җирдән килгән кеше булганга күрә, һәм хәдисне сөйли. Һәм җәмәгать шушы хәдисне ятлап алып, ул әйтә теге сәхабәгә, Мин курыктым, ди, я син үлеп китәрсең, пәйгамбәребезнең хәдисе белән, беркем дә ишетмәгән хәлдә. Йә, мин үлеп китәрмен, дип уйладым да, синең яныңа килдем, ди, тыңларга, ди. Җәмәгать, тагы бер кат әйтәм, бер ай бара һәм бер ай кайта. Бер хәдис өчен. Ә монда хәзергесе вакытта ул хәдис безнең күз каршыбызда. Ягъни, күз каршыбызда булмас, китереп тә бирәләр хәтта. Кайгылардан, борчулардан Котылыр өчен нәрсә дип әйтергә тиешле без, җәмәгать? Аллаһуммә инни абдук. Хәзер мин сезгә аның мәгънәсен сөйләп китәм. Аллаһуммә инни абдук. Әй Аллаһым, мин синең колың. Колның кем икәнлеген беләсез, җәмәгать. Без шушы догабыз белән инде шунда ук Аллаһ Тәгалә каршында үзебезне түбәнәйтеп, кол дәрәҗәсенә куеп, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Таныйбыз Аллаһ Тәгаләнең колы икәнлеген. Аллаһуммә инни габдук. Эй Раббым, мин синең колың. Аннары пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва ибну габдик". Мин синең бәндәңнең колы, әтисен әйтә. Әтиебезне әйтәбез. Вә ибну әмәтик. Һәм үзеңнең кол булган, ягъни үзенең әнисе, си, минем әниемнең, синең колың булган әниемнең колы, синең колың. Дип Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Аннары әйтә, бу җәмәгать хәзер таныды үзенең Аллаһ Тәгаләнең колы икәнлеген. Һәм әйтәбез, Насыяти, насыяти биядик. Насыя дигән сүз җәмәгать менә бу маңгай чәчләре. Әгәр кешенең маңгай чәченнән алсаң, аны теләсә кая борып йөртеп була, ягъни авыртканга күрә. Насыяти биядик, минем маңгаем, минем маңгай чәчләрем синең кулыңда. Ягъни син мине ничек телисең, шулай йөртә аласың. Дип Аллаһ Тәгаләгә үзебезне тапшырабыз. Насыяти биядик. Язып баручылар өчен яңадан. Аллаһумма инни абдук. Вә ибну габдик. Вә ибну әмәтик. Насыяти биядик. Мадин фия хукмук. Синең хөкемең, син эшли торган эшләр. Ягъни бөтенесе дә минем өчен эшләнә торган эшләрең бөтенесе дә, ягъни узган, беткән, булган, ягъни буявы сеңгән, буялган, буявы сеңгән. Ягъни бөтенесе эшләнергә тиешле булган. Мадин фия хукмук. Гадлун фия кадаук. Син эшли торган бөтен эшләр, тәкъдирләр. Гадел. Миңа тиешле булган дөньяда мин күргән тәкъдир, бөтенесе дә гадел. Кайбер кеше әйтә, это неправильно, бу дөрес түгел, бу честно түгел. Миңа нәрсәгә? За что мне такое наказание, диләр. Нәрсәгә миңа бу җәза? Нинди гөнаһым бар минем дип әйтәләр. Аллаһ Тәгаләгә әйтәбез, синең хөкемең гадел, дөрес, ягъни син бер нәрсәне дә зыянга эшләмисең, син гадел дип Аллаһ Тәгалә белән ризалашабыз. Күрәсез, әле дога кылмыйбыз без. Таныйбыз Аллаһ Тәгаләнең безне Раббыбыз икәнлеген. Шуннан соң җәмәгать, шушыларны таныганнан соң сорый башлыйбыз. Әсәлүкә бикулли исмин хуә ләк. Мин синнән, Раббым Аллаһ, сорыймын. Синең бөтен исемнәрең белән. Аллаһ Тәгаләнең без белгән 99 исеме бар, без белә торган, пәйгамбәребез аша ирешкән, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйткән 99 исеме бар. Ләкин 99 гына түгел аның исеме. Без әле аларын да ятлап бетерә алмыйбыз, җәмәгать. Ансы да без, анарга да без ялкау. Синең исемнәрең белән сорыйбыз дип әйтәбез. Бикулли исмин һуа ләк. Сәммәйтә бихи нәфсәк. Сәммәйтә бихи нәфсәк. Син ул исемнәр белән үзеңне атадың ди. Әү әнзәлтәһу фи китабик. Яки син ул исемнәреңне китапта иңдердең, ягъни Коръәндә иңдердең. Әү галләмтәһү әхәдән мин халкик. Яки син ул исемнәреңне үзең яралткан яки фәрештәләргә яки пигамбәрләргә белгерткән исемнәр белән үзеңнән сорыйм дип, ягъни бөтен исемнәре белән. Без моннан беләбез, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең исемнәре бик күп. Аннары тагын нинди? Әү Истәсәртә бихи фи гыйльмил гайби гыйндәк. Яки үзең генә белә торган, беркемгә дә хәбәр итмәгән, фәрештәләр дә белми, пигамбәрләр дә белми, бер кеше дә, изгеләр дә белми, беркем дә белми, үзең генә беләсең. Шушы исемнәр белән үзеңнән сорыйм, дип әйтәбез Аллаһ Тәгаләдән. Сорыйбыз. Шушы исемнәр белән. Без бит боларны белмибез, ләкин шушы исемнәрне Аллаһ Тәгалә үзе белә. Һәм без шушы исемнәр белән сорыйбыз дип әйтәбез Аллаһ Тәгаләдән һәм сорыйбыз да шушы исемнәр белән, шушы исемнәр аркылы сорадык та нәрсәне сорыйбыз хәзер, җәмәгать? Ән тәҗгаләл Куръәнә рабиа кальби. Эй Раббым! Эй Раббым! Минем калебемнең язы иттереп, менә яз җитте, җәмәгать, яз. Минем күңелемнең язы ит Коръәнне. Коръәнне минем күңелемнең язы ит дип сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Карагыз, җәмәгать, җәй түгел. Чөнки яз көне бөтен нәрсә терелә. Чәчәкләр ата, алмагачлар чәчәк ата, шомыртлар чәчәк ата, шифалы яңгырлар ява, җил, җир өсте яшеллек белән каплана. Бөтен тереклек уяна, урамда шундый саф һава, шундый тәмле исләр таралган була, җәмәгать. Яз көне. Коръән адәм баласының калебен терелтә торган булганга күрә, җәмәгать, пәйгамбәребез сораган, минем калебемне терелтә торган яз иттер. Яз көне кебек калебләремне, калебемне терелтә торган әйбер кыл Коръәнне, ди. Димәк, Коръәнне укырга кирәк, җәмәгать. Коръәнне укырга. Коръәнне минем күңелемнең язы кыл. Ән тәҗгаләл Коръәнә рабиа кальби вә нура вә нура садри. Күкрәгемнең нуры кыл. Аллаһ Тәгалә бәндәсенә яхшылык теләсә, Аллаһ Тәгалә кешенең күңеленә нур кертә. Әгәр кешенең күңеленә нур керсә, Коръән нуры керсә, Дөнья караңгы булса да, ишеп яңгырлар яуса да, каты ачы җилләр иссә дә кешенең күңеле нурлы булса, җәмәгать, аның күңелендә бернинди борчу да булмый, аның күңеле иркен була, рәхәт була, күңеле тыныч була һәрвакытта. Шуңа күрә пәйгамбәребез сораган, "Ва нура садри", күкрәгемнең нурын кыл. Һәм җәмәгать нур булса, кеше дөрес юлны күрә башлый аннарысы. Менә җәмәгать, әгәр дә кеше кич белән ут кабызып, китап укый укыган вакытында гөлт итеп утлар бетсә, дөм караңгыда калган кеше китапны укуны дәвам итә аламы? Алмый. Ни өчен? Чөнки кешенең җәмәгать күзе Аллаһ Тәгалә биргән күз, ләкин күзгә күрер өчен нур кирәк, яктылык кирәк. Кешегә дә дөньяда яшәгән вакытында акыл гына түгел, ә бәлки анарга Коръәннең нуры кирәк, җәмәгать. Коръәннең нуры кирәк. Яктылык кирәк кешенең күзенә күрсен өчен. Кеше адашмас өчен кешегә нур кирәк. Дөньяда кояш кирәк, фонарь кирәк, лампа кирәк. Шуның шикелле, дөнья тормышыбызны яктырта торган ул әйбер Коръән. Коръәнне Раббым Аллаһ күңелемне нурландыра торган нур кыл дип әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Вә нура садри вә җәләә хузни кайгымны бетерә торган дөресрәге кайгымны тарката торган әйбердән кыл. Кайгымны бетерә торган, кайгымны, кайгымны тарата торган нигъмәттән кыл. Нәрсәне? Коръәнне. Вә зәһәбә һәмми. Һәм борчуларымнан коткара торган сәбәпләрдән кыл Коръәнне дип сораган пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Киредән җәмәгать укып бирә. Аллаһуммә инни абдук. Вә ибну абдик. وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو غلمته أحدا من خلقك أو استأثرت في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Әгәр дә шушы доганы кылса адәм баласы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгалә аның кайгысын шатлыкка алмаштырыр һәм борчуларыннан коткарыр, ди. Җәмәгать, әйдәгез шушы доганы өйрәник. Шушы доганы ятлыйк. Сәхабәләр сорадылар, бу доганы өйрәникме? Әйе, ди. Бу доганы ишеткән һәрбер мөэмин, һәрбер мөселман аның өстендә бурыч, ди, хак аны өйрәнергә, ди. Чөнки, җәмәгать, чыннан да бу доганың эчтәлеге бик зур. Димәк, кайгыларыбызны, хәсрәтләребезне җиңеләйтеп, шатлык белән алмаштыра торган һәм борчуларыбызны бетерә торган нәрсә ул Аллаһ Тәгаләнең китабы Коръән. Без шушы Коръән белән туры юл табабыз һәм адашудан сакланабыз һәм ике дөньяның рәхәтенә дә, ике дөньяның бәхетенә ирешәчәкбез, иншаАллаһ. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә хәерле, файдалы гомерләр насыйп итсә иде. Кайгы-хәсрәтләрдән, бәла-казалардан, хәвеф-хәтәрләрдән сакласа иде һәм шушы доганы кылып яшәүләрне Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә ялварып, үзебезнең бәндә икәнлегебезне танып, Аллаһ Тәгаләдән сорап яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Вальхамдулиллахи Раббил аламин. Субханак Аллаһумма ва бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля ант. Настагъфирука ва натубу илейк.